Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллах шушы дөньяга карата мәхәббәт һәм озын өметләр турында. Әлбәттә шушы сөйләгән сүзләребездән инде аннан соң аңларбыз нәрсә турында сүз барганын. Әмма кыскача гына әйткәндә, бу дөньядагы безнең кылган гөнаһлар, Аллаһ Тәгаләдән ерага юыбыз, гыйбадәтләрне калдыруыбыз, булар бөтенесе дә бәйле дөньяны ярату белән һәм киләчәккә булган зур өметләр белән бәйле. Мәсәлән, мөхтәрәм кардәшләр, тәсбих тартмыйча гына, зикр әйтмичә генә мәчеттән чабып чыгып китәргә безне нәрсә мәҗбүр итә? Дөнья. Каядыр барып акча эшләргә кирәк. Я булмаса, иртәнге намазга торырга безгә нәрсә кымачаулый? Дөнья. Чөнки әгәр дә йокы туймаса, эшләп булмый. Начальник ачулана, эшкә саңа карасың шулай. Дөнья. Я булмаса, дуслар белән бер аракы табыны артында утырырга нәрсә мәҗбүр итә? Дөнья. Син эчмисең үзең, әмма утырасың. Чөнки утырмасаң, шеф ачулана. Шулай бит. Сибергә эшләгән кешеләр сиңа кырын карый башлый һәм башкасы. Дөнья. Ягъни шушы дөньяда шулай бит ләззәтләнү, дөньяга гашыйк булу. Кай вакытта кеше әйтәбез, мәсәлән, күп ашый дип шулай бит. Моңа да дөньяны ярату сәбәпле. Дөньяның ризыкларын ярату тәмле бит, туктап булмый. Монысын кабып карыйсың, монысын кабып карыйсың, монысын кабып карыйсың. Һәм шуның белән шул. Һәм шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, изге эшләрне эшләмәскә дә безгә шулай бит икенче көнгә калдырырга, я булмаса күбрәк акча җыярга безгә кымачаулый. Дөреслеге булыша, киләчәккә булган зур өметләр. Без әйтәбез, алда гомер бар әле. Алда гомер бар. Димәк, алда гомер бар икән, димәк, өлгерербез әле. Намазын да, уразасын да, закатын да, ниен дә, бу теге хәзерге татар кешесенең креды, жизненный креды дибез инде шулай бит тормышында. Пенсияга чыккач, картайгач, тегесе, монсы да алда, бөтенләй бер алда. Дингә, гыйбадәткә карата инде. Ә менә әгәр дә син акча җыя башласаң, менә садака бирергә дип синнән сорасалар, син нәрсә дисең? Юк, үземә кирәк. Иртәгә нәрсә буласын белеп булмый. Балаларыма калдырырга кирәк. Аларның балаларына кирәк. Аларның балаларына кирәк. Аларның балаларына кирәк. Һәм инде синең счетта инде ята 1 миллиард, 2 миллиард, 15 миллиард, әле һаман аларның балаларына кирәк. Аларның балаларына кирәк. Аларның балаларына кирәк. Ягъни син киләчәктә өметләнәсең. Минимум 200 ел яшәрмен дип. Син өметләнәсең, минем баламның баласы булыр дип. Бу син балаң дебил буламы, юкмы, әле сиңа беркем белми, шулай бит. Скорее всего, әгәр бу тормыш белән яшәсәң, аның баласы буламы, юкмы? Ул әле мәгълүм түгел. Син ясаган бер бала, бу бала нинди була әйтеп булмый, әле аның тагын туган баласы булырмы, юкмы? Син аларга дип һаман эшлисең. Менә шушы киләчәккә булган өмет сиңа бер туктаусыз акча җыярга, дөнья куырга, изгелекне киләчәккә калдырырга этәрә. Менә шуның турында, мөхтәрәм кардәшләр, безнең бүген сүзебез. Әлбәттә, бу нормаль әйбер, планлаштыру дигән нәрсә нормаль әйбер. Ягъни иртәге көнеңне планлаштыру. Ләкин нәрсәгә ничек кенә планлаштырсаң да, син гомумән алганда иртәгесеннән каласы көнне планлаштыра алмыйсың. Шулай бит. Дөресен генә әйтик инде. Менә без гел планлаштырабыз, мәсәлән, гектарыннан фәлән центнер уңыш алырбыз дип. Качанда булса ул планның тормышка ашырылганы бармы? Ел сайын яки артып китә, бәяләр төшә, уңыш арткач шулай бит. Яки уңыш булмый, сатырга әйбер юк, тагын акча юк. Булай да акча юк, тегеләй дә акча юк, шулай бит. Менә бу безнең планнарыбыз күп очракта, мөхтәрәм кардәшләр, иртәгесе көннән арта алмый. Кай вакытта кешеләр әйтәләр, менә без планлаштырган идек булай. Мин гаиләм белән, балаларым белән яшәрмен дип, хатын үлеп китә дә, бөтен план челпәрәмә килә. Ире үлеп китә, аерылалар, баласы авырып китә,
Ягъни ул үзенең хыялында йөрткән менә бу өметләр, киләчәк тормышын бизәгән ниндидер өметләр, алар бер мизгел эчендә чәлпәрәмә барлыкка килә. Югала. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, динебез изгелекне бүгенге көндә кылып калырга безне инди. Абу Дарда радиллаһу анху булай ди. Нәрсә булды сезгә ди? Сезнең галимнәрегез юкка чыга ди. Абу Дарда әйтә. Әле үз вакытында. Ул сахаба радиллаһу анху. Нәрсә булды сезгә ди? Сезнең галимнәрегез юкка чыга ди. Гыйлем алыгыз, гыйлем бөтенләй юкка чыкканчы, галимнәр юкка чыкканчы ди. Менә бу киләчәккә калдырмаска иң беренче әйбер гыйлем алу. Менә бездә дә бит. Гыйлем алырга чакырсаң кешене, вакыт юк. Вакыты юк кешенең. Шулай бит. Эш тегендә, монда очрашулар һәм башкасы. Гыйлем алырга вакыт юк. Утырып бер хадис тыңларга, бер аят тыңларга, атнага бер тапкыр хәтта вакыт табып булмый. Ул әйтә, ашыгыгыз ди, чөнки бу китә торган әйбер ди, бетә торган әйбер ди. Әгәр дә ул вакытта китә торган әйбер булса, хәзерге вакытта һәрбер секунд кадерле. Гыйлемнең һәрбер минуты кадерле. Чөнки көн сайын күпмедер гыйлем юкка чыгып бара. Мәхди килгәндә, радиллаһу анху, Мәхди килгәндә, сөннәт инде калмый. Мәхди сөннәтне каян өйрәнә? Тешендә өйрәнә Аллаһ Тәгаләдән. Аны беркем өйрәтми, чөнки өйрәтерлек кеше калмаган була. Өйрәтерлек кеше калмаган була инде сөннәтне. Үтәгән кеше калмаган була, Аллаһ Тәгалә аңа тешендә өйрәтә моны. Һәм яңадан сөннәт тыргызыла. Көн сайын юкка чыга, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай ук Абу Дарда әйтә, нәрсә булды? Минем белән мин нәрсә күрәм ди. Сез ди Аллаһ Тәгалә әмер итмәгән әйберләргә омтыласыз ди. Аллаһ Тәгалә әмер итмәгән әйберләргә омтыласыз. Әгәр дә бу тормышка тәртип кертәсең килсә, Аллаһ Тәгалә синнән сораган әйберне эшлә. Мәсәлән, иң беренче әлбәттә гыйбадәт, таат, Аллаһ Тәгаләгә буйсыну. Акча мәсьәләсендә Аллаһ Тәгалә сораган әйберләрне үтә. Гаиләңне тәэмин итү. Монда бар шулай бит билгеле бер күләм тәэмин иттең, алар ач түгел, ялангач түгел. Торырга урыннары бар. Тынычлан. Тынычлан. Без бит аннан соң да тынычланмыйбыз. Шәһәрдә бер квартира, бер йорт булдыргачтын, безгә кая йорт квартира кирәк? Авылда. Берәр нинди барып ял итәргә. Авылда да бер йорт булдыргач, күл буенда, су буенда безгә кая кирәк? Чит илдә. Чит илдә кирәк. Төркиядәме анда, Египеттамы, тагын каядыр бер торырга урын кирәк. Анда да берне булдыргач, безгә нәрсә кирәк? Анда йөрергә самолет кирәк. Шулай. Анда йөрергә самолет кирәк, чөнки инде хәзер теге булай теге регулярный рейслар белән йөрергә не прикольно. Шулай бит, кызык түгел бөтен кеше белән бергә йөрергә. Менә булай карасаң дөньяга, шулай бит бер вакытта да җитми. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә сездән нәрсә сораса ди, Абу Дарда әйтә, радиллаһу анху, шуны үтәгез ди. Шул вакытта тормышыгызга тәртип килә ди. Сез шушы тормышны ди, Абу Дарда дәвам итә, бушка әрәм итәсез ди. Мин сезнең гөнаһлыкларыгызны беләм арагыздан ди. Алар ди бары тик фарыз закатын гына үтиләр ди. Әле алар вакытында иң гөнаһлы кешеләр закат түләгәннәр. Ләкин башка садака бирмәгәннәр. Елна бер тапкыр закат биргәннәр дә, шуның белән шул. Безнең хәзерге вакытта бу изге кеше. Безнең вакытта закат түләгән кеше ул әүлия. Ул вакытта ул гөнаһлы кеше булган. Шулай бит, чөнки ул башка садака бирмәгән. Алар ди намазга килмиләр ди, соңга калып киләләр ди. Безнең хәзерге вакытта намазга соңга калып килгән кеше ул әүлия. Чөнки аның калганы бөтенләй укымый. Шулай бит. Яки өендә генә укый, тиз генә торып. Намазга соңга калып килгән кеше хәзерге заманда ул вакытта ул гөнаһлы кеше булган. Хәзер әүлия ул. Ул чөнки закат бирә, намазын соңга калып булса да мәчеткә килә, өендә генә укып калмый, шулай бит. Алар ди Коръәнне яшәмиләр һәм кылларны азат итмиләр ди. Бу сүзнең мәгънәсе кылларны азат итмиләр дигән сүз
алар дөнья куалар, шуңа күрә аларның кыллары көн-төн эшли ди. Аларның кыллары көн-төн эшли, чөнки алар дөнья куалар. Менә бездә дә, мәсәлән, берәр организациядә хуҗа икән шулай бит. Без бит үзебезнең эшчеләрне максималь рәвештә эшләтергә тырышабыз. Иртәнге 6-дан кичке 8-гә кадәр. Әгәр ял сорасалар, нинди ял? Объект сдавать итәргә кирәк. Шулай бит. Объект горит. Ул әйтә, минем балам авырый, барып килем әле ди. 1 сәгать вакыт сиңа ди. 1 сәгать вакыт сиңа ди. Беләм, кайбер бер строитель компаниясендә, төзелеш компаниясендә гаеткә дә ял бирмәгәннәр. Татар кешесе аның хуҗасы. Гаеткә дә ял бирмәгән. Эшләргә кирәк, объект тора. Менә бу кылларны азат итми дигән сүз, аларның эшчеләре бер туктаусыз эшли, чөнки дөнья куырга кирәк дигән сүз. Менә шулай, мөхтәрәм кардәшләр, ул вакытта ул иң гынахлы кешеләр булган. Хәзер мондай кешеләр әүлияләр инде, шулай бит, дөресен әйткәндә, әгәр ачыктан-ачык карасак. Әмма шул вакытта ук бу тенденция башланган. Факих радиллаһу анһу әйтә, дөньяга омтылу ике төрле була ди. Дөньяны ярату ди. Беренчесе гынахлы, икенчесе ди гынахлы түгел ди. Аның гынахлысы ди, ул Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәмичә акча җыю мактану өчен ди. Бу габгади хәзерге заман кешесе. Аллаһның әмерен үтәми, акча аңа кирәк мактаныр өчен шулай. Менә машина алган вакытта да хәтта гади кеше ничек ала машинаны? Ул бит аны йөрер өчен генә алмый. Йөрер өчен генә алмый. Йөрер өчен алам дисәң, машина Renault-ын алырга кирәк. Йөрер өчен алам дисәң, ул 500 мең йөри. 500 мең йөри Renault. Porsche Cayenne йөри 100 мең. Аннан соң тагын бер Porsche Cayenne бәясе тыгырга кирәк аңа. Шулай бит, андагы ТО китә, андагы ремонт китә. Мен сезгә техник яктан аңлатып тормыйм инде, шулай бит. Аның алюминиевый двигателе килеп чыга. Йөрер өчен алсаң, бездә йөрер өчен алмыйлар. Шулай бит. Бу дөньяны куган вакытта мактану өчен куалар. Мәсәлән, бездә бар кешеләр Land Cruiser'да җырлыйлар. Ул ничек тапкыр булчыракка кергәне бар аның белән. Land Cruiser ул булчыракта җырлый торган трактор. Аның ничек тапкыр булчыракка кергәне бар аның белән. Берәү әйтә, бер имам әйтә, бер кайтып киттек Land Cruiser белән бер авылга ди, мәчет төзелешен карарга ди. Авыл кырына килеп җиттек, тегендә булчырак ди, кире борылып киттек ди, мин булчыракка кермим дип әйтте ди. Син нәрсәгә Land Cruiser? Клоун. Син нәрсәгә Land Cruiser булчыракка кермәгәч? Ничисең син белән асфальтта грантыдай бит җыри. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, кеше әйбер алган вакытта, хәзерге вакытта шулай бит, ул инде мактану өчен ала ди. Мактану өчен ала ди. Менә бу гынахлы була, мөхтәрәм кардәшләр. Сез әйтмәгез, Land Cruiser'да җиргән кеше гынахлы түгел. Аның ниятенә карап шулай бит, ул әлбәттә ниятенә карап. Икенчесе ди, мөхтәрәм кардәшләр, ул ди Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үти ди. Onun ди акчасы да бар ди, ләкин ул акчаны җыя мактану өчен түгел. Эшли, акчасы бар, алып куя читкә. Ягъни ул аны үзе ашыгып, кеше алдап, талап, күп булсын дип җыймый. Була бит шундый, кеше эшли, акчасы килә. Бу проблема түгел, мөхтәрәм кардәшләр, чөнки сахабалар бай булганнар. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аларның байлыкларына каршы чыкмаган. Аларның байлыкларын хәтта талап та алмаган. Ул аларга вәгазь сөйләгән. Ул пәйгамбәр буларак, мәсәлән, килеп әйтә аларга, Госман радиллаһу анһуга килеп әйтергә мөмкин. Ни, Госман, теге син минем кияү бит әле. Давай, ни. Нәрсә бар синең, давай сюда. Ул алай дип әйтмәгән. Нишләп сахабалар, мәсәлән, Госман радиллаһу анһу үзенең малының 4тән 1 өлешен алып килгән. Умар радиллаһу анһу яртысын алып килгән. Әбу Бәкр үзенең малының бөтенесен алып килгән. Ни өчен алай? Чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аларның бөтен малыгызны алып килегез димәгән. Шулай бит, ул аларга вәгазь сөйләгән. Кем күпме булдыра ала, дингә булышсын дигән. Һәм алар кем күпме булдыра ала, үзенең иманына карап, үзенең таләпләренә карап, шуның кадәр алып килгәннәр. Инде Умар радиллаһу анһу үзенең ярты малын алып килгәч, миннән дә күбрәк алып килүче булмас дигән.
һәм бик горурланып торган. Менә мин күп мал алып килдем дигән. Әбу Бәкер бөтен малын алып килгәч, ул кул селтәгән, моны узып булмый дигән. Моны узып булмый дигән. Әбу Бәкер радиллаһу анһу. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям байлыкка каршы килмәгән, ләкин бу сахабилар байлыкларын бер вакытта да мактану өчен җыймаганнар. Күрсәтер өчен, шулай бит. Кеше алдында күренер өчен җыймаганнар. Булган мөмкинчелек алганнар. Алтыннары булган икән, мөмкинчелекләре булган, әмма алар бер вакытта да калтырап тормаганнар. Кимемәсен, артсын дип, саран булып. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, монсы инде аның гынахлы түгел, әмма шулай да бу юлда сак булырга кирәк. Чөнки шайтан сине алдарга мөмкин. Хәләл юл белән сиңа акча кергән вакытта да син хәләл юл белән кай вакытта баюга артык мавыгып китәсең. Эш барган сайын эшлисе килә. Эш барган сайын эшлисе килә. Арткан сайын шулай бит эшләп калыйм әле дисең. Һәм синең гыйбадәткә, гыйлемгә, дусларга, хәйриягә вакытың калмый. Менә шуңа күрә бу өлкәдә дә сак булырга кирәк ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Мәшрук дигән сахабыбыз, анабыз Гайшәдән сорый. Әниебез ди. Анабыз ди, алар аңа инде. Әниебез дип әйтәләр, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хатыннары бөтен мөселманнарга да әни булып тора. Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйдә булганда иң күп әйтә торган сүзе нәрсә иде ди? Гайша анабыз әйтә, радиллаһу анха. Мин аннан өйгә кергәндә бик күп ишетә идем ди. Ул шундый сүзләр әйтә иде ди. Әгәр кешегә 2 савыт алтын бирсәң, ул өченчесен сорар ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм көл шул сүзләрне әйтеп йөридер өйдә булганда. Ягъни кешенең нәфсе туймый шулай бит. Кешенең нәфсе туймый. Ул гел шулай дип әйтә иде ди. Әлбәттә ул аны инде башка кешеләрдән дә күреп әйткән, шулай бит, янында булган кешеләрдән күреп әйткән. Димәк, улар бит юктан гына сөйләп йөрмәгән үз эченнән. Нәрсә борчы суны сөйлисең бит? Менә син дә өйгә керәсең дә, шулай бит инде. Нәрсә дисең? Бу күрше тагын нәрсәдер казып ята, нәрсә җитми инде аңа. Шулай дисең бит инде кергәч, шулай бит. Күргән әйбереңне кергәч сөйлисең. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә өйгә кергәндә дә шулай дип әйтә иде ди. Һәм нәрсә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Кешенең өчен җирдән башка бер әйбердә тутыра алмас ди. Аның нәфесен җир генә тутыра ала. Ягъни үлгәч, кабергә кергәч кенә ул тынычлана. Аллаһы Тәгалә тәүбә итүчеләрнең тәүбәсен кабул итә. Аллаһы Тәгалә байлыкны намаз укыр өчен һәм закат түләр өчен биргән ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ягъни байлык нәрсә өчен кирәк? Мәчет төзер өчен. Мәдрәсә төзер өчен. Ягъни Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылыр өчен кирәк байлык. Закат түләр өчен, кешеләргә ярдәм итәр өчен кирәк байлык. Әгәр дә җәмгыятьтә байлар күп, ә мәчетләр зәгыйф икән, төзелә алмый икән мәчетләр, я булмаса, белмим, аптырыйм, берсендә без теге мәчет төзегәндә, Аллаһ та инде мәчет төзүче безнең бер төзелеш төп спонсор дип әйтик инде. Кеше бар иде, ягъни исемен әйтәм инде, Айрат Маратович, ул күп ярдәм итте мәчет төзергә, аңа дуга булып барсын. Аның белән карап торабыз, бер ит төзиләр. Нәкъ мәчет кадәр. Нәкъ мәчет кадәр. Нәкъ шуның кадәр акча кергән аңа. Чөнки монда да шул ук кирпеч, монда да шул ук кирпеч, теге ул ине бушка арзанга төзеп булмый, аны нәкъ шул ук без әйтәбез, кара әле. Менә бу кеше мәчет салса, все проблема юк бит. Ул бит аны соң акчасына салмый барбыр. Проблема юк. Ягъни әгәр дә җәмгыятьтә байлар күп булып, мәчетләр юк, мәдрәсәләр зәгыйф икән, укытучылар хәйрче хәлдә икән, китаплар басылмый икән, бу байлыкны җир генә тутыра ала бу нәфесне. Башкача анда сүз юк. Шуңа күрә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кешенең нәфесен ди җир генә баса ала ди. Байлык кирәк, намаз укыр өчен һәм закат түләр өчен ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шулай бит безнең дөньяга карата булган мөнәсәбәт, дөньядагы матурлыкка, байлыкка, гүзәллеккә, ләззәткә карата булган мөнәсәбәтебез шундый. Бу әйберләр безгә кирәк Аллаһның ризалыгына ирешер өчен. Чөнки барбер бу әйбергә без хуҗа була алмыйбыз. Барбер без бу әйберне калдырып китәбез. Аның бит асылы шунда. Барбер ул безнеке түгел. Ничек кенә сине әйләндерсәң дә, шуңа күрә синдә булган вакытта
үзеңгә, ахиретеңгә файда алып калырга тырышырга кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, инде русчада сөйләп китербез. Аъуду биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Тут мне солнце светит на часы, я поэтому времени не вижу, вы меня остановите, я могу не остановиться. Я могу не остановиться. Сегодня мы с вами говорим о любви к этому миру, о больших надеждах на будущее. Действительно, человек, если посмотришь на человека сейчас, даже откроешь холодильник, кажется, что он собрался встречать какую-то войну, Третью мировую, да? Там у него запасы, альхамдулилля. Это говорит, что он собирается жить очень долго. Когда мы строим дома, мы вкладываем туда очень много денег, чтобы они стояли 100, 150, 200 лет. Но вот вопрос, тебе-то осталось всего 20 максимум. Я смотрю на деревенские дома наши, да, в деревнях. Как только хозяин умирает, дом начинает ветшать. Сразу же фундамент оседает, сразу кривой, тут продувать начинает, тут гниет. Потому что они строили на свой век. Они знали, что они умрут скоро, и им не обязательно столько вкладывать сил, чтобы это осталось на 200, на 500 лет. Они это прекрасно понимали. Поэтому Аллах Тааля сохранил для нас пирамиды какие-то, да, дворцы, чтобы показать. Смотрите, говорит Аллах Тааля. Дома их стоят, а их уже давно нет. А их уже давно нет. Они считали себя хозяевами этого мира. Вы видели дворец, да? А у них ворота огромные. Они что, не помещались туда? Вполне возможно, что это гиганты строили. Сейчас это выводят такие, так скажем, идеи, гипотезы. Но это говорит об амбициях человека. Об амбициях человека. То, что КамАЗ надо загонять, что ли, туда, да? То есть это говорит об амбициях человека самого. И вот мы, дорогие друзья, снова к этому возвращаемся. Что у нас очень много сил уходит на украшение этого мира. Как будто у нас впереди вечность. Хотя у нас, ну кому сколько осталось, да? Многие из нас полжизни уже прожили. Хотя не хочется, конечно, так думать, да? Но так оно и есть на самом деле. Пророк ﷺ сказал, возраст моей уммы между 60 и 70 годами. После 70 это уже интересная жизнь, я бы сказал. Да, я не скажу, что это не жизнь, я скажу, это интересная жизнь. Уже сидишь, наблюдаешь, особо уже никуда не вмешиваешься, отовсюду тебя гонят, побольше молчи, да? Это уже такая жизнь. Поэтому, если ты умрешь между 60 и 70, это милость Аллаха. Это милость Аллаха, когда еще у тебя есть порох, да? И ты умираешь гордым и сильным, так скажем. Но тем не менее, многие из нас надеются именно на очень большое вечное будущее. А такого нет, дорогие друзья. Это обман. И прежде всего это самообман. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, все в человеке стареет, кроме двух вещей. Кроме жадности и надежды. В нем не стареют две вещи, кроме жадности и надежды. И поэтому в возрасте, когда человеку 80, он берет 16-летнюю девушку, у него есть надежда какая-то, да? Что он помолодеет, не знаю, да? Оказывается, у них потом несчастливый брак, эта девушка гуляет, изменяет, куда-то уходит, разводится, и все удивляются, почему? Почему так случилось? У него были надежды, что он проживет еще 80 лет с этой 16-летней моделью. Но так не получается. Так не получается. Нужно трезво оценивать свои вещи. И тоже иногда человек под старость становится жадным, действительно. Есть люди, которые... Вот человек, который дает много садака, он понимает, что там его ждет. Но иногда люди, в молодости это понятно еще, да? В старости жадные. Ты думаешь, почему? Почему так происходит? Я помню момент,
когда я был у бабушки с дедушкой, дедушка всегда такой был, любил нас, щедрый. Это дедушка с одной стороны как бы. И он давал нам садака. А бабушка на это смотрит. Куб бирме, куб бирме. Вот так вот постоянно повторяет ему. Стоит и как бы недовольно смотрит на это. Ну, сколько им тогда оставалось, наверное. Да. Но вполне возможно. Вполне возможно. Но дедушка-то, наверное, тоже у него есть своя мудрость, так скажем. Вот поэтому две вещи в нем человеке не стареют. Поэтому они постоянно нуждаются в воспитании и в контроле. Вот это тело, даже наше стареющее тело, это благо милость Аллаха, который нам подсказывает, что давай уже, останавливайся в каких-то местах, успокойся, не гонись, не беги, 100 раз подумай и так далее, и так далее. Али ибн Абу Талиб, радийаллаху анху, говорит: я боюсь за вас двух вещей. Больших надежд на будущее и следование желанием нафса. Большие надежды на будущее, которым человек обманывается. Он оставляет все свои благие дела на будущее, ну и, соответственно, копит деньги тоже на какое-то мнимое будущее. И поэтому у многих людей остаются богатства, которые ему саваб не принесут. Потому что после смерти все равно это разделят. Все равно разделят. Раньше закапывали какие-то сундуки, богатства, да, и человек уносил вместе с собой эту тайну. Но кому-то же это могло принести пользу. Почему он не раскрывал? Он не знал, когда умрет, и, соответственно, надеялся, что в будущем это ему пригодится. И так и умирали люди. Сейчас это остается в активах, в счетах и так далее и тому подобное. И поэтому Али, радийаллаху анху, говорит: поистине большие надежды на будущее станут причиной забывания ахирата. Потому что человек будет жить только этой жизнью. А следование желаниям нафса совращает с истинного пути. Ты будешь поклоняться своему нафсу, когда ты будешь смотреть на этот мир через любовь к этому миру. Через любовь к этому миру. Наслаждением к этому миру. И ты будешь делать все, чтобы не лишаться этого наслаждения. Это особенно выражается в тяжелых ситуациях. Когда настигают трудности, чтобы не лишаться этих наслаждений, ты идешь против веления Аллаха субханаху ва тааля. Чуть-чуть почувствовал жажду, ты говоришь: ой, не могу, и сразу берешь уже какой-нибудь харамный напиток. Чуть-чуть ты почувствовал голод, и сразу же начинаешь кушать сомнительную или харам еду. Говоришь: когда голоден, можно. Ну, тут у тебя еще запас нормально, ты не голоден. Ты еще месяц можешь на этом продержаться. Не обольщайся, что ты с утра покушал, в обед не покушал, да? Ой, я умираю с голоду. Тут нормально еще у тебя, альхамдулилля. Даже ураза это не может убрать. А ты говоришь: я чувствую голод. Это любовь к этому миру. Чуть-чуть почувствовал трудность, и ты сходишь с истинного пути, потому что ты любишь все эти вкусные, удобные вещи. Также пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: я гарантирую три вещи трем вещам. Первый. Для того, кто обольстился этой жизнью, любит этот мир и жадно копит богатство, и тесно, так скажем, духовно и телесно связан с этим миром, я гарантирую три вещи. Первое. Факр ля гина багдаху. Я гарантирую ему нищету, после которого богатство не наступит. Если ты гонишься за этим миром, то ты обречен на нищету. Причем нищету не в материальном смысле. Возможно, у тебя будет много чего. Но ты будешь жадным, даже на себя не сможешь потратить. Ты будешь постоянно это беречь. Ты даже если что-то себе купишь, ты будешь болеть и говорить: сколько мне это стоило, откуда я сейчас наполню эту пустоту, которая там уже образовалась. Ты постоянно будешь себя угнетать. Я гарантирую ему
заботу, работу, и не будет его свободного времени. Действительно, тот человек, который гонится за этим миром, у него нет свободного времени. Даже на семью. Даже на семью. Он постоянно в заботах. Ему говоришь, звоните вот любому деловому человеку, давай встретимся. Он открывает расписание, что он говорит? На этой неделе не получается, брат, извини. На следующий давай созвонимся. Ты ему звонишь на следующий, он говорит, слушай, на этой тоже не получается. Или он выкрадет тебе время, давай, говорит, у меня есть окно, 15 минут, в машине поговорим. Садится в машину, быстренько его поговорить, что, как дела там, что, нормально? Ну ладно, что, давай, пока, что, все. Вот все, весь ваш разговор. Вот весь ваш разговор сводится к этому. То есть у него не будет свободного времени вообще, ни на семью, ни на друзей. Он даже не сможет насладиться своими деньгами. У него есть деньги, но он связан с работой, он не может никуда поехать. Все. И я гарантирую ему печаль, после которого не наступит радость. Печаль может быть и у обычного человека, мусульманина, который любит ахират. Но после этой печали всегда наступает радость. Аллах Та'аля освобождает его. А у человека, который любит этот мир, у него не будет. У него этой радости, у него постоянно будет печаль. И когда он будет умирать, это будет для него самый тяжкий момент. И мысль, страх перед смертью будет закрадываться к нему с каждой минутой, с каждым днем все больше, больше и больше. И просто он будет трястись уже в конце жизни. И бояться, ой, скоро умру, скоро умру. Поэтому многие богатые люди под старость начинают жить здоровым образом жизни. До этого даже не думали. Безбожно сажали свою печень под старость, лечились, естественно, на витамины, на пробежки, на ходьбу, на спортзал, на отдыхе. Многие люди уже в Чехии живут практически, да, на этих лечебных водах. Это случается под старость. Почему? Почему до этого они не думали? Потому что сейчас они боятся умереть. Они думают, ага, все, пришла она косая. Правильно? Но она придет. И к здоровому, и к больному. Поэтому эта печаль их никогда не отпустит, что бы они ни делали. Умар, рады Аллаху анху, сказал, всякий раз, когда захочешь встретить двух своих друзей, он имел в виду посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и Абу Бакра, если вы хотите, говорит, их встретить, побыть, посидеть вместе с ними, он сказал, латайте свою рубашку, чини свои сандалии, сократи свою надежду и ешь, не наедаясь, если хочешь быть близок к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и к Абу Бакру. Когда штопаешь свою одежду, ты к ним близок. Когда ты ремонтируешь свою обувь, а не сразу покупаешь новую, мы как покупаем? У нас даже не рвутся практически ботинки, просто они истоптались, не знаю, из моды вышли, да, там уже новые коллекции появилась там. Покупаем новые. А когда ты сам это чинишь, делаешь, ты, говорит, близок к ним. Сократи свою надежду, он сказал, и ешь, не наедаясь. Вот этих 4 вещей у мусульман современных, я не скажу у вас, у меня нету. Вот. Ну, конечно, пиджак у меня такой, латанный, да? Да, вот у меня вот видите как. Алхамдулилля. Я уже близок, да? Я уже близок. Но, тем не менее, у нас сейчас этого не хватает на самом деле. Мы тоже поддались такому же влиянию Запада. То же самое в одежде, в еде, просто это халяль у нас. И отличается только халяльностью. Я не говорю, что это плохо, но надо за этим тоже следить. И что нас держит, дорогие друзья, не надо забывать аят. Аллах Та'аля сказал пророку, саллаллаху алейхи вассалям, «Иннака майитун, ва иннахум майитун». Ты труп, и они все трупы. Запомни вот это, говорит, ты труп, и все они трупы. Ничего в этом мире вечного нет. Это сокращает все надежды и любовь к этому миру. Потому что если ты знаешь, что с чем-то тебе придется расстаться, ты будешь это любить. Ты берешь у друга машину на время, катаешься на ней. Ты будешь привязываться к этой машине? Это глупо, потому что надо будет отдавать обратно. Это глупо. Также, если ты знаешь, что ты умрешь,
ты не будешь привязываться к этой жизни. Ты скажешь, надо делать, пока вот есть возможность, как с машиной, да, я дела свои сделаю, пока есть возможность, потом надо вернуть. Здесь тоже делай свои дела для дунья и ахирата, но не привязывайся, потому что все равно тебе надо будет уходить. Иннака майитун ва иннаху майитун. Ты труп, и они все трупы, говорит Аллах Тааля. Вот это, дорогие друзья, если мы запомним, я думаю, многое встанет на свои места. Даже когда ты захочешь кого-то обидеть, поссориться с кем-то, да, обмануть кого-то, ты можешь сказать себе, я труп, и они все трупы. У татар есть такая хорошая пословица, когда двое людей ссорятся, да, один говорит, әйдә тавышланмайын, тагын күпме калгандыр. Вот это очень хорошее слово, тагын күпме калгандыр. Раньше всегда так говорили. Да? Слушай, давай, вот мы же не знаем, сколько нам осталось, давай не будем ссориться. Вот это останавливало раньше людей. Действительно, слушай, зачем нам это все, да? Вдруг завтра кого-то из нас не станет, и потом уже не вернешь. Давай не будем. Сейчас людей это не останавливает, потому что есть надежда, что ты проживешь вечно. Вот это, дорогие друзья, мы должны для себя осознать. Альхамдулилля, часы видны, поэтому وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.